Үзем чаптым, үзем җыйдым, үзем кайттым. Әйбәт печән, кып-коры. Печән тәмле, маллар өчен туклыклы да итеп саклансын өчен Хафиз ага аны ничек хәзерлисен яхшы белә. Азыкны ел да күпләп хәстәрләп куярга тырыша. Кыш буена ундүртләп сыерын, сигез үгезен һәм дистәдән артык яшь бозауларын ашатып чыгасы бар бит. Быелгы коры елда да җаен тапкан авыл кешесе үләннәрне үзенең ун гектардагы пай җирләреннән дә, күрше Самара өлкәсендәге болыннардан да чаба. Камышларын, ниләрен чаптык. Иске печәннәрен дә калдырмадык. Ай, барысын да чаптым. Минем хатын булса, ай, Румия, молодец. Икәү алып барабыз инде. Малайлар ялда кайталар, алар булышалар, Аллага шөкер. Миңа кимендә 200 түп кирәк, менә кышкыга. 200-не кадерлим дә. Хуҗалык эшләрендә Хафиз агага бердәнбер тракторы да булыша. Аңа төрле агрегатлар тага да, үзе чәчә, үзе чаба, үзе төйи. Өлкән яшьтә булса да, терлексез тора алмый Хафиз ага. Файдасы да юк түгел, ди авыл хезмәтчәне. Хатыны белән көненә 200 килограммлап сөт савалар. Сөтне сатабыз, и базарда да сатабыз, болай да той да итәбез. Хезмәте күп инде бит, әй. Ну, файдасы бар инде, әй. Үткәндә генә эшләгәндә. Бүген Яңа Иглай авыл җирлегендә мөгезле эре терлек саны бер меңгә якынлаша. Шуларның 400 дән артыгы савым сыеры. Авыл халкының 80 проценттан артыгы печән хәстәрләү эшен төгәлләде инде, ди җирлек башлыгы. Авыл халкы күрше районнарга, күрше областьларга чыгып, инде печән чаба. Бөртек тә сатып алырга инде җыеналар инде. Менә шушы алган субсидияләрне, сыер акчасы, сыерларга бирелгән субсидияләрне инде алар шушы бөртекләргә җыеп куялар инде, сатып алырга дип. Хафиз Саддаров быелгы кышка да тыныч күңел белән керә. Печәне җитәрлек, фуражын сатып алырбыз, сөт бәяләре генә үссен. Ничек кенә булса да, терлек башы санын киметмисе иде, ди авыл кешесе. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.